Рус телендә тәрҗемә эшләдек. Әлфия Авзаловага багышланган китап. Бу татар җырын халкыбызның моңын дөнья дәрәҗәсендә таныткан бөек шәхес Әлфия Авзалова турында китап. Быел аны 500 дә рус телендә бастырганнар. Беренче бүлеге җырчының бала чагы, яшьлеге турында булса, икенчесендә якыннарының истәлекләре. Менә мин сөйләдем, әни белән бергә гастрольгә чыккан идем. Беренче гастроль әни белән мин шаккаттым, менә шул Төмәндә 5 концерт булды көненә. Менә шул аны онытарлык түгел. Беренче концерт сәгать 10-да башланды иртәнге. Битте концерт сәгать 1-дә. Полный аншлаг. Татарның моң алиһәсе Әлфия Авзалованың тормыш юлы һәм иҗатына багышланган китап инде 2019 елда ук дөнья күрә. Ул татар телендә. Хәзер исә аны башка телләргә дә тәрҗемә итәләр. Мисал өчен узган ел гына аның инглиз теленә дә тәрҗемәсе чыккан. Киләсе елга Әлфия Авзалованың тууына 90 ел була. Шул уңайдан бик күп чаралар узачак. Юбилей концертына әзерләнә башлаганнар инде. Аның җырларыннан торган караоке ясауга алынганнар. Иң зур хыяллары шушы китаптагы тарихларга, җырчының биографиясенә нигезләнеп, нәфис фильм төшерү. Ул шушында үрелеп бара, ул документаль ниләр белән аны искә төшерү, кичкенә чакта ничек аны сеңлеләрен, аны җыламыш укый да алмыйлар, хәтта тамашачылар сорыйлар, укыйлар дигәндә шуңа күрә аның киносы да бик кешенең йөрәгенә үтеп керә торган кино булырга тиеш һәм булыр дип ышанып калабыз. Китап бастыру әлеше безнең башыгына диләр. Киләсе елга Башкалада татарның моңлы җырчысына багышланган фәнни-гамәли конференция узачак. Әлфия апа инде ул татар мәдәниятендә бик тирән тарихи из калдырган шәхес. Без моны бик кирәк дип таптык, чөнки безнең җырлар турында, җыр башкарылу турында бик сөйлибез һәм без шушыны киңрәк масштабта үткәрергә җыенабыз. 18 ноябрь көнне Казанның Милли китапханәсендә китапны укучыларга тәкъдим итү кичәсе булачак. Ул сатуда юк. Китапханәләргә, мәктәпләргә, музыка уку йортларына таратылган. Шулай ук интернет аша электрон вариантын уку мөмкинлеге дә бар. Индилә Хусаинова, Наил Абдуллин, Яңа гасыр каналы.